Ilme тоқталар ветеранларны хөрмәтләү авылдашларының алар белән горурлану билгесе. Бер туганнар Илдар һәм Айдар Гәрәевләргә Афганстанда хезмәт итәргә туры килә. Германиядә 16 ай хезмәт иткәннән соң Илдарны Афганстанга күчерәләр. 1978 елның 9 октябрендә армиягә киткән Илдар авылга 1981 елның 4 гыйнварында кайта. Төпчек энесе Айдар Термиздә хезмәт итә, аннан Афганстанга күчерелә. Бүген авылда яши. Февраль айы безнең өчен аеруча үзенчәлекле булды. Безнең Исе Карамар авылында эш япканчыга истәлек такталары куелды. Без бу такта белән бик нык гурурланабыз. Безне онытмыйлар икән дип искә алабыз. Бик зур рәхмәт шушы кадер-хөрмәт өчен. Гөлүс Тимиркаев Айдарның сыйныфташы. Бергә армиягә китәләр. Афганстанда интернациональ бурычын үти. Армиядан соң алга ПМКсында эшли. Авылдашы Гөлнур белән ике кыз үстерәләр. Гапгади безнең авылдашларыбыз. Ләкин төптәнрәк уйласак, ул бик күп кешеләргә һәр кайсын матур итеп үрнәк итеп куярлык. Район иҗтимагый советы рәисе Рушат Султанов чараны һәркемнең күңеленә үтәрдәй сүзләр белән алып барды. Район хакимияте афганчы ир-егетләрнең хатыннарына чәчәкләр бүләк итте. Локаль сугышлар ветераннарының район иҗтимагый оешмасы рәисе Данил Госманов егетләрнең актив тормыш белән яшәүләрен билгеләп, Афганстанда үткән яшьлекләре турында җыр башкарды. Илдар абый инде безгә бик хөрмәтле кеше. Мин аны үзем үткәргән һәрбер чарага яртып бирергә тырыштым. Молодец ул безнең актив шундый. Иске Карамал авыл җирлегендә 3 гаиләдән икешәр егет Афганстанда хезмәт иткән. Ике абыем да армиягә бер үк вакытта китте. Икесе дә Афганстанда хезмәт итте. Әнием шул елларда күзлек кия башладым, чәчләрем шул вакытта агарды, ди авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов. Тукай районы хәрби хәрәкәтләр ветераннарының иҗтимагый оешмасы рәисе Айбулат Якупов Рушат Султановка оешманың рәхмәт хатын тапшырды. Илдар Гәрәев Татарстан Республикасы министрлар кабинеты каршындагы Афганстан Республикасында хәрби хәрәкәтләр ветераннары мәсьәләләре буенча координация Советның рәхмәтенә лаек булды. Алда да шушылай илме такталары кую дәвам итсен иде. Афганстаннан кайткач үлгән хезмәттәшләребезгә һәм исән калучыларга да барчасына да истәлек такталары куелсын иде. Тантаналы митингтан соң чарада катнашучылар афганчыларның йортларында урнаштырылган илме такталарны ачтылар. Истәлеккә фотога төштеләр. Мөнира Арсланова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе.